Эфирде яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Булдырмау өчен тырышырга кирәк. Әлбәттә, террорчылыкка каршы көрәштә бердәмлек көнен билгеләп үттеләр. Именно через это мы показываем о важности помнить, что данные факты были, что да, о них нужно говорить, во избежание того, чтобы в нашей жизни данное не повторилось. Сиздермичә барлыкка килә. Әлмәт онкодиспансерында үпкә рагы турында сөйләделәр. Рак простаты и рак молочной железы зачастую выявляется на первой и второй стадии. Отсюда и вытекает то, что люди с ним живут дольше, и смертность от этих видов рака куда меньше. Туган якларга мәхәббәт һәм табигать энергиясе белән. Әлбәттә, трейл-раннинг спорт төре буенча ярышлар узды. Трассы ухоженный, бик әйбәт. Рәхмәт, кемнәр бу трассаны оештырган. Сентябрь терроризмга каршы көрәшкә бердәмлек көне. Бу террор һөҗүмнәренең барлык корбаннары шулай коткару операцияләре вакытында үз бурычларын үтәгәндә һәлак булганнар өчен матәм көне. Нәкъ бүген Әлмәт районында терроризм темасына чаралар циклына старт бирелде. Чараның беренчесе 25-нче мәктәптә лекция форматында үтте. Алсу Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. 3 сентябрь терроризмга каршы көрәш көне. Белгәнегезчә, 1 сентябрьдән алып 3 сентябрьгә кадәр 2004 елда Беслан мәктәбендә балаларга, шулай ук шушы мәктәптә эшләүчеләргә һөҗүм ясыйлар. Һәм бу көн мәңге истә. 2,5 көн дәвамында террористлар бинада 1128 кешене тотканнар. Алар арасында балалар, аларның әти-әниләре һәм мәктәп хезмәткәрләре. Тотканнарның күпчелеген федераль куркынычсызлык хезмәтенең махсус бүлекчәләре хезмәткәрләре штурм вакытында азат итә. Һөҗүмдә 334 кеше һәлак була, шул исәптән 186 бала, 100дән артык корбан инвалид булып кала. Лекцияда Әлмәт районының терроризмга каршы комиссиясе секретаре Риман Сабуров милләттәшләребезгә калган барлык террористик һөҗүмнәргә кагылды. Бу шулай ук Бесланда, Дубровкадагы театр үзәгендәге фаҗига, Мәскәүдә торак йортларны шартлату, шулай ук Мәскәүдә Крокуста булган террор һөҗүмен дә искә төшерделәр. Риман Сабуров өлкән сыйныф укучыларына террорчылыкның иҗтимагый куркынычын җиткерергә тырышты. Есть огромный отклик, на самом деле замечательно. Безнең лекциялар бик актуаль, чөнки күпләр кибербуллингка дучар булалар һәм балалар моны яшерә, эндәшми, үз эченә ябыла. Ләкин балаларның мондый тәртибен контрольдә тотарга кирәк һәм әти-әниләр моны күзәтеп турса иде. Но впоследствии выясняется, что все-таки да, детей это касается, с этим нужно работать, этим нужен тотальный контроль и наблюдение. То есть вот что мы хотим дать детям. Кибербуллинг, социаль шелтәрләр, мессенджерлар, телефоннар аша ялган мәгълүмат тарату өчен кулланылган уен платформасы. Аның корбаны булмас өчен аралашуны чикләргә кирәк. Икенчедән, бу хәл турында якыннарга хәбәр итәргә. Өченчедән, шикаят бирергә. Риман Сабуров сүзләре буенча, мондый лекциялар яшь буынга терроризм һәм экстремизм теләсә нинди җәмгыять тормышында бик куркыныч күренеш булуын җиткерергә ярдәм итә. В этот день мы начинаем старт. Бу көнне без экстремизмга юк дип исемләнгән чаралар циклын башлыйбыз. Ул нәкъ менә шушы акциядән башлана. Бүген балалар һәм олылар үсемлекләргә су сиптеләр. Бу очраклы түгел, теракт вакытында кешеләр сусыз интегә, ә су тормыш чыганагы булып тора. Ә менә бу акция аша без теракт фактларын истә тотуның мөһимлеген күрсәтәбез һәм бу безнең тормышта кабатламасын дип телибез. Является источником жизни. Именно через это мы показываем о важности помнить, что данные факты были, что да, о них нужно говорить, во избежание того, чтобы в нашей жизни данное не повторилось. Чара ахырында терактларда һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Алсу Әхмәтҗанова, Лия Моратова, Яңакар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Үпкә рагы нигә барлыкка килә? Профилактика чараларынан нәрсәләр керә һәм иртә диагностика ысуллары бармы? Бу сорауларга җавапны Әлмәт онкодиспансерында пациентлар мәктәбенең чираттагы очрашуында катнашучылар белде. Табиб-онколог актуаль мәгълүмат белән уртаклашып кына калмады. Барлык кызыксындырган сорауларга да җавап бирде. Чара башындагы музыкаль бүлек пациентлар өчен очрашу атмосферасын бераз уңайлырак итте. Тема чыннан да җитди. Үпкә яман шеше барлык онкологик авырулар арасында үлү очраклары буенча лидер. Аннан простата, сөт бизе һәм юан, ишәк яман шеш. Өчсеннән бергә авыручыларга караганда да күбрәк пациентлар үлә. Рак простаты и рак молочной железы зачастую выявляется на первой и второй стадии. Отсюда и вытекает то, что люди с ним живут дольше, и смертность от этих видов рака куда меньше, ежели если мы посмотрим на рак легкого, где 42% пациентов выявляется на 4-й стадии. Авырунun килеп чыгу сәбәпләре арасында лидер тәмәке тарту. Бу начар гадәт үпкә рагының 85%-на кадәр китереп чыгара. Пассив тәмәке тарту куркынычы бигрәк тә балаларда һәм йөкле хатыннарда 20-30%-ка арттыра. Асбест, радон, авыр металлар белән эшләү һәм үпкә авырулары шулай куркыныч факторлар арасында. Башлангыч стадиядә үпкә яман шеше дәвалауга яхшы бирелсә дә, аны ачыклау авыр, чөнки бернинди симптомнар да юк. Шуңа күрә ел саен профилактик тикшерү узарга кирәк. Татарстанда узган ел яңа 19 меңнән артык яман шеш очрагы теркәлгән. Бу 2023 елга караганда 7,2%-ка күбрәк. Үпкә рагы онкологик авыруларның 9%-ын тәшкил иткән. Рак легкого занимает одно из ведущих мест по заболеваемости. Үпкә рагы авыру буенча алдынгы урыннарның берсен алып тора. Соңгы официаль мәгълүматлар 2023 ел өчен генә бар. Шул елда үпкә рагы ирләр арасында авыру буенча 2нче урынны алды. Кызганычка каршы яман шештән үлүчеләр саны ир-атлар арасында да, хатын-кызлар арасында да 1нче урында. И, к сожалению, это первое место по смертности от злокачественных новообразований в целом, как у мужчин, так и у женщин по России. Белгечләр әйтүенчә, авырулар саны арту яман шешне иртә стадияләрдә ачыклау системасының яхшыруы белән аңлатыла. Күп очракта бу диспансеризация һәм гражданнарның үзләренең активлыгы ешрак диагностика узу нәтиҗәсе. Килүчеләр арасында Гүзәл Брагина. Мондый чарада ул беренче тапкыр. Но это достаточно полезное мероприятие. Первый раз, честно говоря. Бу бик файдалы чара минемчә. Дөресен әйткәндә, беренче тапкыр килдем һәм гомумән мондый лекцияләр уздырылуы турында белми идем. Үзем өчен яңа мәгълүмат ачтым. Мондый очрашулар ешрак уздырылса һәм күбрәк алар турында халыкка сөйләнелсә, яхшы булыр иде дип саныйм. Әлбәттә, мәгълүматны белү һәм профилактика белән шөгыльләнү кирәк. В каких-то пабликах, чтобы это было побольше народу, чтобы больше информации владели люди, конечно же, и занимались профилактикой своей. Пациент мәктәбенең бурычы халыкны авыруның үзенчәлекләре белән таныштыру. Лекцияләргә теләгән һәркем килә ала. Киләсе дәресләрнең вакыты һәм темасы турында мәгълүмат онкодиспансерның ВКонтактедагы рәсми битендә пәйда булачак. Что может вызвать эту поломку? Самые разные окружающие негативные воздействия. 12 июльдән 30 сентябрьгә кадәр Татарстанда күрше фест ишегалды вакыйгалары бәйгесе үткәрелә. Май башында әлеге проектны Рөстәм Миңнеханов башлап җибәргән иде. Бу чара кысаларында грант отучы оештыручылар күршеләренә вакыт үткәрергә кызыклы идеяләр уйлап табарга тиешләр. Бу мастер-класслар, турнирда көч сынашулар, концерт булырга мөмкин. Күршеләрнең чираттагы очрашуын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Привет, соседка. Привет, соседушка. Здравствуйте, дорогие наши соседи! Яхшы күрше ярты бәхет ди халык. Бу чыннан да шулай. Күршең белән тату яшәүдән дә рәхәте юк ди чираттагы бәйрәмгә җыелган әлмәтлеләр. Кеше белән кеше күрешми, бер күп фатирлы йортта яшәсәләр дә, күршеләр бер-берсен танымый дигән сүзләрне күп ишетергә туры килә хәзерге дөньяда. Ләкин бергә аралашып яшәүчеләр дә шактый. Әнә шулай бергә бәйрәм итеп, бергә йорт ишегалды сорауларында чишүчеләр бар. Фестивальнең төп идеясе дә шуңа юнәлгән. Үз районын ишек алдын яхшыртырга һәм уңайлырак итәргә теләгән кешеләрне берләштерү. Ой-ой-ой, чего здесь только нет? Что купить мне на обед? Пирога или варенье? У меня ведь день рождения.
Курчак театры клоуннар чыгышы, өстәханәләр һәм концерт оештыручылар уллар өчен дә, балалар өчен дә бай программа әзерләгән. Бу проект кысаларында Татьяна Алексеева кул астында Радужка Курчак театры, Әлмәт милли мәдәни үзәге артистлары да катнаша. Күрше фест конкурсы республика шәһәр ишегалларында якты вакыйгалар тудыруга юнәлтелгән. Бу безнең ишегалды программасының дәвамы. Проект кысаларында чаралар бой ахырына кадәр барачак. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Чем будешь нынче торговать? Да вот, самовар продаю. Кешенең сәламәтлеге аның иң зур бәхете. Һәрбер хезмәткәрнең гомере сәламәтлеге турында кайгырту һәр хезмәт урынында тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш, дип саный Татнефть профсоюзы хезмәткәрләре. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына, Татнефть компаниясенең 75 еллыгына, шулай ук Татарстан Республикасы көненә һәм нефтьчеләрнең һөнәри бәйрәменә багышланган трейл раннинг спорт төре буенча икенче ярышлары яңадан йөгерү һәм сәламәт яшәү рәвешен яратучыларны җыйды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Масса күләм стартка 200-дән артык спортчы чыкты. Биредә хатын-кызлар өчен 6 километр һәм ир-атлар өчен 9 километр дистанция оештырылган. Тәҗрибәле йөгерүчеләр арасында Рамил Тимербаев 20 ел дәвамында көн саен диярлек гаиләсе белән иртәнге йөгерүгә чыга. Яшьләргә дә сәламәт яшәү рәвеше белән шөгыльләнергә киңәш итә. Трасса ухоженный, бик әйбәт. Рәхмәт, кемнәр бу трассаны оештырган, беренче чиратта рәхмәт әйтергә. Но минем өчен инде нишләптер авыррак булды бу трасса үзем өчен йөгерүгә. Может, темп югарырак булгандыр. Шуңа күрә авыррак сыман тоелды. Татарстанның төрле почмакларыннан килүчеләр арасында Илнур Нәбиев, ул Түбән Камадан, иптәшләре үзен кышларын чаңгыда баскан килеш күрергә өйрәнгән булса, җәйге көнне спортсмен кроссовкига алыштырырга да риза. Аларның үзенең танык эшләре монда. Шулар балиде. Агый килде ярышка тоже бер туган. Ике ярышты. 3, 2, 1! Столовку! Бу иң кечкенәләр өчен профсоюз киләчәге балалар дистанциясе 4 яшьтән 10 яшькә кадәрге яшь спортчылар өчен балаларны спортка кечкенәдән үк күндерү бик мөһим. Ты только что финишировала, да? Тебе понравилась трасса? Да. Сложно было бежать? Да. Тяжело было, да? Но ты быстро пробежала же? Да. Ой, молодец какая. Быел балалар йөгереше 100-гә якын кечкенә катнашучыны җыйды. Ярышлар һәм яшь категориясендә һәм дистанциядә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Моннан тыш бу көнне йөреш буенча команда ярышларында җиңүчеләрне дә сәламләделәр. Кыю адымнар белән зур юлга девизы астында бер ай дәвамында 136 команда 900 миллион адымга якын дистанцияны үтте. Җиңүче булып нефть продуктларын сату идарәсе вәкилләре танылды. Составның һәр әгъзасы башкалар алдында җаваплылык тоеп, тәүлегенә 25 000 адым узарга максат куеп, алар уртак эш нәтиҗәсендә уңышка ирешкән. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның мәдәният һәм ял паркында исә яшь әлмәтлеләр өчен 3-3 форматында баскетбол ярышлары узды. Анда Татарстан районнарыннан 20 командалык 80 кеше катнашты. Әлмәт баскетбол лигасының 3-3 турниры соңгы елларның күркәм гадәте буенча җәй азагында уза. Үзе хәрәкәтчән, төгәллек һәм стратегик фикерләү таләп итә торган бу уенның үз яратучылары һәм җанатарлары бар. Я занимаюсь баскетболом. Мин инде 2 ел ярым баскетбол уйныйм. Урамда йөргәндә баскетбол уйнаучылар үзләренә кушылырга чакырды. Шуннан бирле яратып уйныйм.
Вот с того момента я начал играть в баскетбол. Üçke üç oyunu basketbolның традицион варианты, ләкин кагыйдәләрдәге үзгәрешләр белән алар һәр матчны тагында динамик һәм мавыктыргыч итә. Мәйдан зурлыгына бәйле рәвештә уенчылар саны да 6 гына. Уен шактый кызу барды, шулай да җиңүчеләр исемлегенә иң нәтиҗәлеләр генә эләкте. 2014-2016 елгы ир балалар категориясендә беренче урын Әлмәтнең Дивон командасында, иң яхшы уенчы Даниил Гыймаев. 2012-13 елгылар арасында шулай ук Әлмәтнең Streetball Talents егетләре беренче булды. Бу категориядә иң яхшы уенчы Ратмир Гарифуллин. 2010-11 елгы яшүсмерләр категориясендә ДМТ командасы беренче урынны яулады. Иң яхшы уенчы Тимур Шарафиев. 2007-2009 елгы юниорлар категориясендә чемпион титулы Шторм командасында, иң яхшы уенчы Глеб Шикин. Финалга чыккан командалар 2 атнадан кабат очрашачак. Ләтифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.